Математика ул гасырлар аша үтеп камилләшә һәм шул ук вакытта заманча ва кирәкле булып кала торган үзенчәлекле фән. Ул безгә кешелек җәмгыятенең үсеш юлын аңларга мөмкинлек бирә һәм бетмәс-төкәнмәс сорауларга җаваплар таба. Нәкъ менә математика башка фәннәрнең нигезендә ята. Физика, биология, химия, мөхәндислек, иктисад, хәтта гуманитар фәннәрне дә аннан башка күз алдына китереп булмый. Бүгенге көн математика фәненең нигезе булып алгебра тора. Ислам мәдәниятенең иң якты мирасы буларак тарихка кирип калган алгебра. Әлеге мирасның чыганагы исә Әл-Харазми. Ул алгебрага үз исемен генә биреп калмыйча, революцион алга китеш ясый ала. Мөхәммәд бин Муса Әл-Харазми Арал диңгезенең көнчыгыш ярында, көнбатыш Төркстанның Харәзм өлкәсендә 8нче гасыр азагында дөньяга килә. Харәзмдә башлангыч белем алгач, ул вакытта фәннәр үзәге саналган Багдадка китә. Үзенең фәнни хезмәтләре ярдәмендә Габбасиләр хәлифәлеге хөкемдары Әл-Мәъмүннең игътибарын җәлеп итә. Һәм тиздән бөтен дөнья галимнәрен үзенә туплаган Бәйт әл-Хикмәгә эләгә. Гыйлемгә хирис Әл-Харазми астрономия, география һәм тарих өлкәсендә тикшеренүләр алып барган. Үзеннән соң шушы фәннәрдәге төрле мәсьәләләргә караган хезмәтләр калдырган. Аның астрономиягә багышланган Зиш Әл-Харазми китабы көнбатыш галимнәре өчен төп әсбаб була һәм Коперникка тикле кулланыла. Ул язган Хисабил Җәбр вәл Муқабәлә хезмәте математика тарихында беренче китап була. Анда беренче һәм икенче дәрәҗәдәге тигезләмәләр, шулай ук системалы чишелешләр карала. Шуңа күрә Харазми алгебраның әтисе булып санала. Аның Хисабил Җәбрендә беренче һәм икенче дәрәҗәдәге тигезләмәләргә, гамәли тригонометриягә, системалы чишелешләргә кагылышлы сорауларга җаваплар табыла. Монда шулай ук дәүләт эшләрендәге хисапларга, каналлар һәм биналар төзүгә, түрәләр, сәүдәгәрләр, һөнәрчеләр өчен кирәкле исап-хисапларга багышланган бүлекләр дә булган. Аның китабы 600 ел дәвамында көнчыгышта да, көнбатышта да барлык математиклар өчен иң мөһим чыганак булып тора. 15нче гасырда ул Алмания университетларының төп дәреслеге санала. Европалылар Әл-Харазминың исемен үзләренә яраклаштырып, Җәбрне алгоризм дип атаганнар. Дөнья әдәбиятында ешрак Әл-Җәбр исеме кулланыла. Бу сүз китапның икенче дәрәҗә тигезләмәләренә багышланган бүлегеннән алынган. Әмма Харазминың казанышлары моның белән генә тәмамланмый. Аның гыйлемгә сусавы шул кадәр көчле була ки, ул аны эзләп дөньяның теләсә кайсы почмагына китәргә әзер торган. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу галейһи ва сәллям хадисендә әйтелгәнчә, гыйлем эзләгез, аның өчен Кытайга барырга туры килсә дә. 9нчы гасырда Һиндстанга китеп, ул бөтен дөнья математикасына үзгәреш кертә. Һинд системасында 0 санын ачып, Харазми мөселман галимнәреннән беренче булып бу санны куллана. Һәм Европаны бүген гарәп саннары дип атала торган сан белән таныштыра. Китап Әл-Хисаб Әл-Хинди хезмәтендә ул саннарны үзгәртеп, аларны ни рәвешле 10 гади символ ярдәмендә күрсәтеп булганлыгын аңлата. Харазми әсәрләре тәрҗемә ителгәннән соң, Европа бу саннар белән таныша һәм аннан файдалана башлый. Моңа кадәр европалылар Рим саннары системасын куллана. Ул исә математика үсешен сизелерлек тоткарлаган була. Һинд цифрлары үзгәртелеп, дистәләр төшенчәсе кертелгән бу китап бөтен Европа өчен төп әсбабка әверелә һәм яңарыш чоры уртасына кадәр гамәлдә йөри. Харазми үзеннән соң яшәгән бар дөньяга бай мирас калдырып, якынча 9нчы йөз уртасында вафат була. Аның ачышлары гасырлар аша үтеп, кешеләрнең күзаллавын үзгәртә. Киләсе сериядә без сезгә тагын бер бөек математик турында сөйләрбез. Әбу Камил Шуҗах. Үзенең ачышлары һәм дахилыгы сәбәпле танылган Әбу Камил Шуҗах Харазминың замандашы була. Ислам мәдәниятенең алтын гасыры тапшыруында икенче дәрәҗәдән өстен тигезләмәләр чишелешен тәкъдим иткән Әбу Камил Шуҗах тарихын белерсез.